Атаклы язучы Габдрахман Әбсәләмовның «Ок чәчәкләр» романы басылып чыгуга 55 ел. Бу көннәрдә Казан дәүләт яшь тамашачылар театрында танылган табибә Рауя Мухинаның шушы романга нигезләп язылган пьесасы буенча куелган «Ок чәчәкләр» кебек спектакле зур уңыш белән бара. Авторның үзенең яраткан һөнәре, кешеләр гомерен коткарып калуда армый-талмый эшләүче хезмәттәшләре турында язган әсәре яшәешебездә медицина хезмәткәрләренең тоткан әһәмияте турында уйландыра. Аларга карата хөрмәт уята. Ә хәзерге пандемиягә каршы көрәш вакытында медицина хезмәткәрләренең роле тагын да арта. Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры шушы әсәрнең язылу, пьесаны сәхнәгә кую, кабатланмас образларны тудыру тарихына багышланды. Тапшырудан соң без дә берничә сорау бирдек. Рәвия ханым, хәерле иртә. Хәерле иртәләр барыбызга да. Сез үзегез ни өчен яшүсмер елларында табиб һөнәрен сайларга булдыгыз? Табиб медицина өлкәсенә керүгә, әлбәттә, мин уйлыйм, иң беренче чиратта Габдрахман ага Әбсәләмовның «Ак чәчәкләр» романы этәргеч булгандыр дип. Ә пьесаны язарга нәрсә этәрде? Романны укыганнан соң инде мин Гөлшаһидәгә чын-чынында гашык булдым. Гашык булдым аның менә шушы өлкәдә эшләвенә, аның сөйләшүләренә һәм ниндидер яшерен хыялым бар иде. Эх, күрсәң иде бу Гөлшаһидәне, чын кеше микән бу, яисә бу уйлап чыгарылган гына бер персонаж микән дип. Һәм Казан медицина училищесында укыган вакытта безнең Луиза Шамиловна дигән акушерство гинекологияны укытучыбыз бар иде. Һәм без бер көннәрдән бер көнне әйдәгез әле менә шушы татар язучыларына багышланган стенд төзик әле дип аңа мөрәҗәгать иткәннән соң кемнәр белән очрашасыгыз килгәч дигәч, әлбәттә инде минем иң беренче чиратта Габдрахман ага Әбсәләмовның белән очрашып күршәсе килде. Һәм мин аның өендә булдым. Габдрахман ага Әбсәләмов бер вакытын, минутын жәлләмичә бөтенесен сөйләп, бәйнә-бәйнә. Хәзерге көндә дә менә әле хәтерлим, ничек кулларым калтырап, аякларым калтырап аның өенә кергәндә, ничек итеп менә шушы әле шәйләр китереп куйдылар шулай. Габдрахман ага Әбсәләмовның сөйләп утырганына карагыз әле, ничек кызык бит бу. Менә сездән миңа карата шушындый кызыксыну уянган дип, алга таба да менә шулай дәвам итегез алайса медицина өлкәсендә эшләвегезне дип менә шундый юлламалар бирде әле ул. Шуңа күрә шушы Гөлшаһидәнең менә исән булуын, прототипның берсе менә шушы Рәйсә Шәрфетдинова Абдрахманова профессор икәнен белгәч, иске клиник хастаханәсендә әлбәттә инде менә шул сәбәп табып, авылдан бер тыннары бетә торган Тәслимә апаны биргәч, мин шул Гөлшаһидә тирәсенә киттем инде. Һәм беренче күргәч инде хуштан язарлык матурлык, аның чәчләре, аның килешле халатлары, аның матур үкчәле туфлиләре, менә шулар бөтенсе истә калып, һәм алга таба инде менә Ходай Тәгалә теге теләгең булсын дип әйткән кебек, ул теләк минем тормышка ашты, һәм мин анда укыдым, аннары Казан медицина институтына кергәч, ул безгә лекциялар укый иде, менә шул күбрәк ревматик чирләр хакында. Һәм алга таба инде Идел буе төбәгендә беренче ревматик чирләр үзәге ачылган вакытта без аның белән кулга-кул тотынышып, беренче менә шушы төзелешләрне башлап җибәргән кеше. Артистлар пьесаны ничек кабул итте? Иң беренче чиратта миңа этәргеч булган сеңлем 35 ел Казан ашыгыч ярдәм станциясендә кардиореанимация бүлегендә эшләгән сеңлем Марзия Салахова Мухинага бик рәхмәтлемен, чөнки ул укып иң беренче миңа үзенең бәясен бирде һәм әйдәлем без моны болай яткырмыйк әле, спектакль итеп чыгарга менә шушы Ринат Мирзахасан улы Аюповка барыйк әле яшьләр театрында, анда бик көчле артистлар труппасы дип менә шулай итеп алып барган спектакль иде. Образлар сез теләгәнчә килеп чыктымы? Анда роль түгел, анда тормыш бара. Анда пьеса тулысынча менә 18 өлештән торган менә шундый теге берсен-берсе алыштыра торган эпизодлар, алар менә тулысынча пьеса 90 битлек. Рәвия ханым, киләчәктә әсәрне аерым китап итеп бастыру теләге юкмы? Рәхмәт, уйлап карарбыз. Кызыклы әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Республика ревматология үзәге җитәкчесе, Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибәсе Рәвия Мухина белән әңгәмә карадыгыз.